Biz bugün görüşler bilen жеңешебиз. Кайсы бузы тар экен. Минде гитара табышлары, аларда ремонт табышлары. Шуңа көрө бу 105-нче дубль инде. Әгәрдә мин җырлаган шимдидер тавышлар булса аптырамагыз, әйме? Киттек. Бармакларым гитарамды сыйып назлый, синең көнне шулай сөя икән. Аккордларны берәм җыйган чакта, карашым ялкынына эреп китә. Гитараның кылларында гашык җаным, синеке гашык булып йөрәгемгә. Мин кылларны иркәлимен, син минем сихрим караңгы безне әсирлеккә. Гитараның кылларында җан түгеләм, йөрәгем тибешенә сеңә икән. Аккордларда синең тавыш, синең исең, нигә күчкән барлык хисләр сиңа иркән. Гитараның кылларында гашык җаным, синеке гашык булып йөрәгемгә. Мин кылларны иркәлимен, син минем сихрим караңгы безне әсирлеккә. Гитарамның билен кочам, син минеке, һәм дөньялар күчмәгәе күчәренә. Кагылдыңла күңелемнең кылларына, синеке тибәртүче кемнәр икән. Гитараның кылларына гашык җаным, синеке гашык булып йөрәгемгә. Мин кылларны иркәлимен, син минем сихрим караңгы безне әсирлеккә. Мин кылларны иркәлимен, син минем сихрим караңгы безне әсирлеккә. Сихрим караңгы безне әсирлеккә. Ура! Булдым. Аккордларны берәм шулай, кылларны иркәлимен, син минем бармакларым гитара эреп китә. Пожалуйста.